Балалар турында кайгырту. Бизне ремонт түбә эшләре көтә. О, тәрәзәләрне, ишекләрне алыштыралар. Түбән Кама 6 балалар бакчасына капиталь ремонт ясала. Кыйммәтле фейерверк тиешсез урында салют аттырган 2 Түбән Камалыга штраф салына. Яшьтәшләр. Мы без ямна шла жилоб фикер алышу. Жилоб үзебезнең әсәрләрне укыу, әсәрләребезне тәкъдим итү. Камы таңнары әдәби берләшмәсенә 50 ел тулды. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшырын карыйсыз. Студиядә Рөстәм Асадуллин, хәерле кич. Түбән Камада балалар бакчаларында капиталь ремонт эшләре бара. Алар республика программасы кысаларында башкарыла. Быел 6 мәктәпкәчә белем учреждениесе төзекләндереләчәк. Республика бюджетыннан бу максатка 150 миллион сум бүлеп бирелгән. Беренче этажда безнең ясельнең группа балалары. Менә монда идәннәр безнең җылытыла иде. Хәзер дәген яңадан яңа системалар җәйләчәк, яңадан идәннәр яхшылап ясаланачак. 29-нче балалар бакчасы мөдире Ольга Каратаевна җимерек идәннәр ватылган стеналар борчымый, чөнки тиздән биредә барысы да башкача, яңа һәм матур булачак. 40 ел эчендә бер мәртәбә дә капиталь ремонт күрмәгән бакча тулысынча үзгәрәчәк. Безне ремонт түбә эшләре көтә. О, тәрәзәләрне, ишекләрне алыштыралар. Коммунальные системаларны полностью, канализация, кайнар су, салкын су, электроэнергия системасы полностью алыштырыла. Биредә бала тавышы ишетелми, алар шәһәрдәге балалар бакчаларына күчерелгәннәр. Тәрбияшләрнең кайсылары башка мәктәпкәчә белем учреждениеларында эшли, кайсылары ял алган. Капиталь ремонтка кадәр бу мәктәпкәчә белем бирү учреждениесенә 216 бала йөргән. Ремонттан соң тагын бер төркем өстәләчәк һәм сабыйлар саны 242-гә җитәчәк. 8-нче балалар бакчасында да эш кайный. 34 елын тутырган бинада шулай ук капиталь ремонт бер дә ясалмаган. Планнар күп, ә вакыт тар. Подрядчы оешма җитәкчесе әйтүенчә, барлык эшләр май ахырында тәмамланырга тиеш. Біздің ремонт башланды 5-ші январда. Біз аны бітіреміз, планируем тәбіз май ақырында бітіреге. Қазіргі күнде су трубаларын ауыстырамыз, отопление трубаларын, электрикаларын ясаймыз. Яз күні уже түбеге мінеміз. Түркім, йоқы бөлмәләре, музыка һәм физкультура залы тулысынча яңартылачак. Бакча мөдире Елена Гвосткова әйтүенчә, үзгәрешләр дә көтелә. Безнең балалар бакчасында 12 төркем бүген көндә. Капитальный ремонттан соң безнең 13-нче төркем ачылачак. И безнең балалар бакчасында без телебез яңадан голокамера кабинетта ашырга. Ул безнең балаларны дәвалау бүлмәсе булып атала. Әлеге капиталь ремонт республика программасы кысаларында башкарыла. Быел Түбән Камада барлыгы 6 балалар бакчасы йөзен үзгәртәчәк. Программа наша рассчитана на 5 лет. В нее войдут все дошкольные образовательные учреждения со сроком эксплуатации свыше 1983 года постройки. Илья Зардинова, Ренат Харасов, Максим Липин, НТР Яңалыклары. Балалар шаянлыгымы, идарәче компания хезмәткәрләре ихтибарсызлыгымы? Октябрьнең 50 еллыгы урамындагы 12-нче Химиклар проспектындагы 64-нче йортта яшәүчеләр түбәдә балалар йөрүеннән зарлана. Мондый шаяру аянычлы тәмамланырга мөмкин ди алар. Безнең төшерү төркеме ачыкланганча, люклар шыннан да ачык була. 17-нче йортлар идарәсе директоры урынбасары тиешле чаралар күреләчәген вәгъдә итте. Эшу яхшылыкка китерми. Түбән Камалы кеше үтерегә теләүдә гаепләнә. 30-ннан 31-нче декабрь төнендә ул шишәдәшенең муенына пышак белән кадаган. Әлеге гамәлен гаепләнүче танышының аннан башка 3 шишә спиртлы эчемлек куллануы белән аңлата. Җәрәхәт алганнан соң зыян күрүче урамга йөгереп чыга, аннан аны хастаханәгә алып китәләр. 57 яшьлек Түбән Камалы исә үз гаебен танымый. Тиешсез урында фейерверк аттырган 2 Түбән Камалы штрафка тартылган. Исегезгә төшерәм, 15-нче декабрьдән 10-нче гыйнварга кадәр Татарстанда янгынга каршы махсус режим булдырыла. Түбән Камада фейерверк аттыру өчен Химиклар проспектындагы 87-нче йорт каршындагы мәйданчык билгеләнә.
районда оларның саны 20 була. Кизу туры вакытында 2 кагыйда бузу ушрагы ачыклана. Тәртип бузучыларның һәрберсенә 2 мең сум штраф билгеләнә. Тукай һәм Вахитов урамнарында урнашкан китапханәләр адресларын үзгәртәчәкләр. Алар яңа микрорайонга күчерелә. Бу хакта Түбән Кама шәһәр советының социаль сәясәт комитеты утырышында хәбәр иттеләр. Исегезгә төшерәм, депутатлар шәһәр китапханәләре эше белән 1 ай элек таныша башладылар. Бүген нәтиҗә ясарга вакыт. Утырышта ирешкән уңышлар һәм борчыган мәсьәләләр турында да фикер алыштылар. Китапханәләргә хәзерге заман, хәзерге таләпләргә туры килердәй яңа китаплар булмавы, балалар өчен матур итеп ясалган, яхшы эчтәлекле, тәрбияви әһәмияте булган матур китаплар кирәк. Инде зурларга, шулай ук аларның инде үзләренең таләпләренә туры килә торган яңа авторларның яңа китапларын күргә телиләр, ләкин кызганыч әле бу китаплар безгә бик аз дәрәҗәдә килә. Рахма Хисматуллин, Айдар Хәлим, Мөхәммәт Шайхи, Хатип Касимов, Фәтхулла Абдуллин. Түбән Камы тарихына үз эзләрен калдырган танылган шәхесләр. Моннан 50 ел элек алар яңа гына төзелә башлаган шәһәрдә мәдәният учагын кабызалар. Түбән Камыда Ленин нурлары газетасы каршында әдәбият түгәрәге эшли башлый. Соңрак ул әдәби берләшмә буларак оешып, шәһәрнең мәдәни тормышына сизерлек өлеш кертә. Шул дәвердән бирле ниләр эшләнгән, алда нинди планнар, алдагы материалда. Менә бу китап Камытаннары әдәби берләшмәсенең протоколлар кенегәсе. Ул безнең өчен бик зур тарихи документ. Чөнки бу китап башланган 3 октябрь 1968 елда. Монда һәр утырыш язылып барган. Камытаннары әдәби берләшмәсенең протоколлар кенегәсенә беренче язма 68 елның 3 октябрында теркәлә. Хәер, иң элек ул әдәбият түгәрәге буларак кына оеша. Бирегә Рахмай Хисматуллин, Айдар Хәлим, Рәшит Юнусов кебек шәхесләр килгәч, әдәбият сөючеләр саны бермә-бер арта. Түгәрәк әдәбият берләшмәсенә үрелә. Шул чорда яшь каләм тибрәтүчеләр арасында Рифкат Имаев та була. Мин 44-нче училищега укырга кергәч, анда директор Камилова Гилмуллиния, ул җитәк лидеры башта безнең шушы берләшмәне, ул минем язганны белде дә, мине чакырды менә шушы берләшмәгә. Мин шул 68-нче елның көзеннән шушы Камытаннары әдәби берләшмәсенә йөри башладым. Ул чорда берләшмә утырышларында җырчылар, музыкантлар, рәссамнар да йөри. Булар Нефтехим өлкәсендә булачак галим Азат Зыяддинов, режиссер Наил Нуретдинов, инженер-конструктор Лил Садыков, киләчәктә Габдулла Тукай премиясе лауреаты һәм халык рәссамы исемнәрен алачак Әхсән Фәтхетдинов. Мин үзем татар телен тоеса түгел физкультура төп основной физкультура тоесында узак еллар физкультура укыттым, үзем дә спортчы булгачтан. Менә бу әдәбиятка, сәнгатькә дигән нәрсә калган инде күңелдә. Шуларга менә быел 30 ел булды Камытаннарына җире башланганга инде. Мин бик рәхмәтле Рахмаяви дә менә шушындагы язучыларга барсына да рәхмәтле. Табиблар, укытучылар, китапханачылар, тәрбиячеләр, Камытаннары әдәби берләшмәсенә йөрүче төрле һөнәр ияләрен иҗатка мәхәббәт берләштерә. Пьесалары сәхнәдә уйнала, шигырьләре җырларда җырланыла. Мисал өчен Ралия Каримова сүзләренә Илһам Ядиев язган көй Ялан аяклы кыз телевизион фильмында яңгыраса. Җир шары бер адәгерен әйлән, язгы кояш сине дә ашыгыма. Гөлчире Ибатуллина сүзләренә Вил Усманов язган «Төшемә керәсең» җыры Габдрахман Әпсәләмовның «Ак чәчәкләр» романы буенча төшерелгән фильмда уңыш казанды. Әйге айлы кишләр, йөрәктә саф хисләр, яңар табабатта үдегәрене. Әдәби берләшмә оешуга ярты гасыр үтеп тә киткән. 50 ел эчендә Камытаннарында 200-дән артык автор каләм тибрәткән. Шулар арасыннан 24 каләм әһеле Татарстан Язучылар Берлеге әгъзасы булу дәрәҗәсенә ирешкән. 200-дән артык китап нәшер ителгән. Не без ябнашлы җыелып фикер алышу, җыелып үзебезнең әсәрләрне уку, әсәрләребезне тәкъдим итү, ул шулай ук безгә үсәргә ярдәм итә. Менә шулай күңелле итеп, матур итеп яшибез.
Бүген Камытаңнары әдәби берләшмәсендә 30-га якын иҗат әһеле. Шулар арасында Фәтхулла Абдуллин, Рифкат Имаев, Илдар Хайрулин, Марс Хафизов, Хусейн Яхфар, Фәрит Имамовлар Татарстан язучылар берлеге әгъзалары булып тора. Әдәби берләшмәнең 50 еллыгын каләм әһелләре зурлап үткәрергә уйлыйлар. Планлаштырылган чараларның берсе сүздән инҗиләр тезе проекты. Аны яшь буын белән берлектә оештыруга ниятлиләр. Укучы балаларга багышланган булгач, ул инде эчтәлекле дәрес сыман, аның дәвамы 45-50 минуттан инде артмаска тиеш, чөнки монда балаларның яш үзенчәлекләрен исәпкә алабыз бит инде. Һәм системалы алып барырга планлаштырдык без аны ел дәвамында ойга бер мәртәбә. Түбән Кама укучылары белән очрашуларны гыйнвар аеннан башларга планлаштыралар. Юбилей чараларына килгәндә язучылар Казандагы Тукай клубына да сәяхәт кылырга уйлыйлар. Максатлары киң җәмәгатьчелеккә яңа әсәрләрен тәкъдим итеп, башкалада яшәүче иҗатташлары белән очрашу. Гүлен Нигматуллина, Максим Липин, НТР яңалыклары. Ә хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Мәскәүдә һәм Казанда Марат Бәшәров катнашында югалган васыятнәмә спектакле күрсәтеләчәк. Мөхәммәт пәйгамбәрнең туган көненә багышланган спектакль Россия мөфтиләр шурасы һәм Россия мөселманнары диния нәзарәте гамәлгә куйган проект. Төп рольне шулай театр һәм кино актерлары Шамил Хәмәтов, Бибигөл Октан Сөйеншәлене башкара. Спектакльнең эчтәлеге яшь кызның кыйынлыклардан котылу юлын эзләп, күпердән упкынга адым ясарга торганда бер егет белән очрашуы тарихына нигезләнгән. Казанның яшь тамашачы татар театрында ремонт эшләре төгәлләнеп килә. Хәзерге вакытта бизәкләү эшләре бара. Әмма баш режиссер Ренат Әйюпов әйтүенчә, сәхнә һәм трансформация механизмы әлегә әзер түгел. Сәхнә үзе әйләнмәячәк. Спектакль барышында тамашачы үзе сәхнәдән генә түгел, ә тирә-якта барган тамашаны күрер өчен әйләнергә тиеш булачак. Әлеге спектакльләрне Курчак театр бинасында уйнарга туры килә. Инде хәзер үк театрда яңа бинада куелачак, бүгәлесе Буалар спектакленең репетициялары бара. Уфада татар теле һәм әдәбияты регионара олимпиада башланган. Белемнәрен сынарга Башкортстан, Чиләбе һәм Оренбург өлкәләреннән 400 районнан 500-гә якын укучы килгән. Укучылар татар теле буенча белемнәрен телдән күрсәтә, иҗади өлештә инша яза. Шунысы да бар. Әйбәт нәтиҗәләр югары уку йортына кергәндә исәпкә алыначак. Бүгенгә менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Кичләрегез хәерле үтсен. Татарстан синоптиклары фаразлавынча иртәгә 12 гыйнварда Түбән Камада болытлы көн. Кар көндез 6, төнлә 7 градуска кадәр салкын булачак. Атмосфера басымы Төркем бағанасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Җил көньяк көнбатыштан секундына 4 метр тизлеккә кадәр.